Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Медицина хезмәткәрләренә һәм эшмәкәрләргә өстәмә түләүләр. Әлеге акчаларны алыр өчен нинди шартларны үтәү мөһим? Уку мәктәпләрдә, әмма саклану чараларын кулланып, белем бирү учреждениеләре балаларны каршы алырга әзерләнә. Шәһәр үзәгендә урнашса да ташланды хәлдә. Орловка бистәсендә яшәүчеләр шартлары юк дип зарлана. Татарстанда яшәүче 30 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның бер яңа очрагы теркәлгән. Үпкәләрне ясалма вентиляцияләү аппаратына тоташтыручылар саныдан көннән-көн кими. Бүген республикада 32 кеше аппарат ярдәмендә сулыш ала. Шулай итеп, 20 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6191 очрагы теркәлде. Аларның 5013 терелгән, 30 узган тәүлектә. Татарстанда югары белеме булган, әмма медицина өлкәсендә булуы мөһим түгел. Беренчел медик-санитар ярдәме күрсәткән медицина хезмәткәрләре ковид түләүләренә ия булачак. Бу хакта бүген Татарстан Республикасының премьер-министры Алексей Песошин хәбәр итте. Хәзер югары медицина белеме булган һәм югары белеме булмаган табиблар 2019 елның 9 аена эштән уртача айлык керемнең 80% күләмендә ярдәм алачаклар. Югары белеме булмаган, ләкин стационарларда ярдәм күрсәтү Татарстан территориясендә эшчәнлектән уртача айлык кеременең 100% күләмендә компенсация алачаклар. Татарстан Республикасы пандемия шартларында эшмәкәрлеккә ярдәм итеп 1 миллиард 700 миллион сумма бүлеп биргән. Бу хакта Татарстан Республикасының икътисад министры Мидхәт Шәйхмәтов хөкүмәт йортында узган брифингта хәбәр итте. Әлеге акча ташламалы микрозаймнарга, кредитлар буенча поручительлекләргә һәм субсидияләргә күчерелгән. Пандемия фонында икътисади кризис шартларында республика кеше һәм урта эшмәкәрлеккә ярдәм итүен дәвам итәчәк. Үз мәшгульләргә 2019 елда түләгән салымнарын кире кайтарганнар. Ил буенча бары тик Татарстанда гына азык-төлекне өйгә китереп бирүчеләргә аерым ярдәм күрсәтелде. Бу исә җитештерүчеләргә дә, кулланучыларга да уңайлы булды. Программа по 100% субсидированию затрат, связанных с оплатой агрегаторов по доставке еды и продуктов питания, была запущена в ответ на ограничения, вызванные COVID-19, и вошла в пакет республиканских мер поддержки малого и среднего предпринимательства, утвержденных президентом нашей республики Рустамом Ивановичем Миңнехановым. Стоит отметить, что программа не имеет аналогов в стране. Әлеге программа эш урыннарын саклап калырга ярдәм иткән, ярдәмнән күп кенә эшмәкәрләр кулланган. Пандемия вакытында Татарстан бизнес-омбудсмены кайнар элемтәсе 13 меңнән артык мөрәҗәгать кабул иткән. Апрель айында көненә 650 шалтырату кабул иткән вакытларда булган. Бу хакта Татарстан Республикасы президенты каршындагы эшкуарлар хукукларын яклау буенча вәкаләтле вәкиле Фәрит Габделганиев хәбәр итте. 5 ай эчендәге мөрәҗәгатләр саны узган 7 ел эчендә җыелган шалтыратулардан 3 тапкырга артты дип билгеләде ул. Спикер белдергәнчә, 843 203 2908 кайнар элемтә телефоны һаман да эшли. Эшмәкәрләр хәзердә көн саен сораулары белән мөрәҗәгать итә ала. 1 сентябрьдән Чаллы мәктәпләре традицион форматта белем бирү процессын башлап җибәрәчәкләр. Исегезгә төшерәбез, пандемия башланганнан бирле укучылар өйдә дистанцион рәвештә укыдылар. Хәзерге вакытта Чаллы мәктәпләрендә уку елы башлануга әзерлек ничек бара һәм уку процессына нинди төзәтмәләр кертеләчәк, Лилия Гатин ачыклады. 42-нче мәктәптә яңа уку елында 1800-дән артык укучы көтелә. Мәктәп директоры Вадим Матюшин сүзләренә караганда, 1 сентябрьдә барлык куркынычсызлык чараларын үтә, 1 һәм чыгарылыш сыйныф укучылары өчен линейка үткәргә рөхсәт ителә. Мы будем детей расставлять так, чтобы между ними была социальная дистанция. То есть будем учитывать 1,5 метра. Да, к сожалению, мы ограничим доступ родителей в образовательную организацию, но тем не менее мы при любых условиях готовы начать учебный год. Һәр көнне укучыларны һәм укытучыларны медперсонал каршы алачак. Алар һәрбер кергән кешенең тән температурасын үлчәячәк, кулларын дезинфекцияләү өчен катнашма ишек төбендә торачак. Мы планируем задействовать все 8 входов в школу для того, чтобы разграничить потоки учащихся. Вот. Ну и затем нами были закуплены все необходимые дезинфекционные средства. Вот, то есть это хлорированные таблетки, вот, это различные антисептики, маски.
Дәресләр бер кабинетта узачак, бортик физика, химия һәм физкультура кебек махсус предметлар элеккегечә махсус бүлмәләрдә узачак. Бу укучылар арасында элемтәләрне киметү өчен эшләнелә. Ашханәләрдә кеше әз булсын өчен аерым график төзәячәкләр. Уку елы башланганчы Роспотребнадзор барлык мәктәпләрне дә федераль дәрәҗәдә кабул ителгән яңа санитар кагыйдәләрне исәпкә алып тикшерәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Территорияны шупыляны басқаны құрылмалар ярақсыз хәлдә. Шалотованың қайнар элемтәсенә ярдәм сұрап Орловка бистәсендә яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Биредә күпчелек хезмәт ветераннары һәм яшь балалы гаиләләр яши. Әмма алар өчен уңайлы тормыш шартлары каралмаган. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. И бабушка идет, 90 лет, она от нас живет. Вот она идет отсюда, как идти? Сумку отобрали, тулуп сняли. Илгә кайту куркыныч, бөтен җирдә шупшар, бетон плитәләре, машина тәгәрмәчләре дип сөйли Орловка бистәсендә яшәүчеләр. Бу аларның бердән-бер проблемалары түгел, участокларын гел су баса. Моның белән көрәшергә көчебез җитми диләр. Картошки не можем сажать уже несколько лет. Несколько лет картошку не можем сажать, потому что затапливает все. Все грязь таскает ночью. Я болею, лежу. Она тоже, по-моему, болеет. Бабушка. Соседка тоже вот болеет, тоже, да, вот. Вот такие Ходить люди некому. живут в Орловке, вот кое-как передвигаются с палочками. Узган ел балалар майданчыгы вәгъдә иткәннәр, әмма әлегә бернинди дә үзгәрешләр юк. Балалар үз көчләре белән ботаклардан, фанера кисәкләренә һәм линолеумнан уен зонасы корганнар. Шулай итеп, алар куркыныч уеннар уйнарга мәҗбүр. Бесхозных собак Комсомольский исполком вообще внимания не обращает. Ни раз не выезжали, ни раз не смотрели. Это уже продолжается ни год, ни два. Ну, как мы начали, где-то 2015 года здесь в Орловке ни один ЖКХ, ни один ТОС-председатель, никто не работал. Комсомол районы башкарма комитетында Орловка бистәсендә яшәүчеләрнең проблемалары турында беләбез дип аңлаттылар. Бу мәсьәлә киңәшмәдә күтәрелгән. Шәһәрдәшләр тиздән бистәләрендә тәртип урнашыр дип өметләнә. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Татарстанлылар «Минем флаг, минем тарихым» бөтен Россия онлайн акциясында катнашырга чакыралар. Ул дәүләт флагы көне алдыннан 22 августта булачак. Конкурста катнашырга теләгән һәр кем социаль шелтәрләрдә Россия триколоры белән бәйле үз тарихын бастырып чыгарырга тиеш. Язмада «Мой флаг, моя история» һәм «День флага» хэштеглары булырга тиеш. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Массажное кресло Ямагучи X создано, чтобы полностью изменить представление о массажных креслах. Первое в мире кресло с двойным массажным механизмом. Система сканирования, графеновая технология прогрева. Ямагучи. Touch of the future. КАМАЗы в наличии и под заказ. Телефон 8 919 633 11 16. Центр медицинских справок. Медосмотры без очередей. 205 342.